Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн газиз милләттәшләр. Тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы матур эш көне тели. Эфирда сез көтеп алган уйнагыз гармуннар тапшыруы. Субханалла, машалла. Гөлбакча урамында нинди матур йорт урнашкан. Һәм бу йортны күрүгә җыр сүзләре искә төшә. Гөлбакчагыз бигрәк матур, карың сокланып кына, мин дә очып төшәр идем күбәләк булып кына. Кадерле тамашачылар, шушы минутларда без Валитовлар гаиләсенә кунакка килдек. Рәмзия апа һәм Ирек абый искиткеч матур пар. Biz ikimiz de Yolda rayonu Salih Oğlu'ndan. İkimiz de Salih Oğlu'nun temiline çeşme suların işe büstüğünde işlep, sular taşıp kiyenteler filan. Armeden soň kulüpte işledim. Kulüp basınylar idi, yaşlar. Kino bitkenden soň ıskamyklaryny tezgine jeyip, вечерде batylar bitin. Tuğ getirip, Ağustos aylarında indi okuçular giteler bitini oku yurtlarına, başka nege kullar barıp çıkar idi nesip. Garmon oynay, tansıva deytire. Demek siz bala şaktan oynayısınız, değil mi? Garmon idin ul vakitта. Bala şaktan deyip. Kaçan birinci tapır tanışıldınız? Bala şaktan okuyal var idi bu garmon alırga. Mümkünlikler bulmagandır naverine. 8 klasını bitirgenden soň aldılar. Biz gailede 8 bala. Turmuşlar ol vakitda onçaklı жеңил төлөбөт инде. Акча табуда проблема. Биздин инейнин абзыйсы өмүрүндө бир нече талиян туздурган киши. Бул вакытта битен согуштан соң телевизор жок, аны билмелер делде нерсе экендиги. Радио тоже бек сирек кишилерге болгондур. Мына ушул гармон менен не менен көңүл ачкандар инде. Битен койголардын жерин тараткандар. Согуштан соң ушулай бит инде. Бебесин тегеп болгондар айтмаган. Балалары, улары. Demek siz 8. klassdan başlap indi, tüplep irene başladınız, değil mi? Abzıy, hazır bir vakitinde inenin abzıysı şol birinci talyan tuzdurgan abzıy, bir vakitinde talyan berdi. Sıragamızdır indi. Birerde yağmur yağgan vakitte, avul kirsining işi bitmey bitince ekini. Yağmur yağgan vakitte gelip remontlarman. Yağmur yağmay, tüzmedik. Aldık da remontly başladık. Ana şol tanış çıkkandır indi, tagın azrakene bulgandır indi, defektlar illeri. Tügüle etebez, bulay etebez, plastik bilen yapıştırabız. Akırışıkta kolak bilen de şunda kokkoladık nittek, bulmadı. Kravatasına tuttuk da koyduk bana. Bir yağmur yağdı kızga taba. Abzı kildik, hadi yasap verilmeli nini garmonuna. Biz istirap çıkan idik. Siz bana yasaganız indi, remontlagansız. Oynarlık bulmadı. Başına jetkensiz indi, değil mi demek? Şundan soň 8'ini bitirgenden soň garmon aldılar da indi. Bizligimden bir kaşık meşe irenip
Шул, анан армияга кеттим. Армиядан кайткач, клубташларга туры келди. Анда уже керек түрлі нәрселер дә уйнарга. Гармончының урыны гел түрдә инде аның әйеме. Кызларның күзе бар ди гармончыга төшә инде ул вакытларда. Элек шулай инде, тойлар дүртәркен булай иде. Гармонсыз булмайды инде. Шулай. Конаклар иртән чыгып китәләр, кичкенә кайталар. Шәһәр дүртәркен той булай иде шулай. Гармончының дәрәҗәсе бик күп иде. Һәм Рәмзия апа шуңа күрә дә гармончыны сайлагандыр. Шулаймы, Рәмзия апа? Мин сайладым микән, ул сайлады Ул микән. сайлады микән? Шул клубта эшләгән вакытта кирәк бит инде. Бергә шунда клубта эшләгән вакытта инде бергә Димәк, танышып. сез дә клубта эшләдегез? Рәмзия Мен- укып кайтты ул Казан янында. 71 елда 70-тә мәктәпне бетердем дә 8-дән 8-нче классны бетергәннән соң Әлмәткә музыкальныйга барасым килгән иде. Ну, авылдан бер кая чыкмаган, бер кая барган юк. Җибәрмәгәннәрдер, наверное, инде бер кая чыкканың юк дип. Шуннан настроением төште дә бер ел мин бер кая да бармадым. Анан 71 елда шул ни җыялар диделәр дә бер группа шул Баулы районыннан нигә инде Казанга ул мин дә риза булдым инде сразу. Дәртләнеп риза булдым инде мин анда. Аңынчы теге бәләкәйрәк чакта әле магазинга бара идем дә, анда кичтә анда полкалар инде шулай әйберләр теге продуктлар, әйберләр куелган. Анда тальян бар иде яшел. Шунарга басып карап тора идем инде мин берәр сагать басып карап тора идем. Әйбер дә алмыйм. Әйбер алырга мин мондай гына бала. Кызыгып нитә идем инде, ничек инде гармон сырарга өйрәтүче дә юк. Кыз балага гармонда уйнарга әллә ничектер кебек миңа ни аны бит күпчелек менә иратлар, егетләр, ниләр уйный инде, хатын-кызлар сирәк бит инде. Шулай ярар. Шул килеш 8-нче классны бетердем мин. Күрше авылда безнең ике туганның инде ул гармонда уйный иде. Бер атнага миңа гармонын китерделәр шуның. Өйдә шыгырдата шул үземнән Умырзаяны икән өйрәндем инде. Әкрен салмак нине Умырзаяны по-моему өйрәндем. Анан әпипәне шунда әкрен генә шул. Анан инде менә шул ни килеп чыкты да киттем мин Казанга риза булдым. Шул ул Казанда да түгел инде ул Биектау районында Шәпши авылында булды ул безне шунда укыттылар. Ифрат Хисамов, аннан соң Рагда Халитов менә баянда инде ул безгә яз көне генә керде. Бунда инструментальный үзебезгә инде шул группа инструментальный ансамбль оештырды. Ифрат Хисамов инде домраларда өйрәтте инде Курайлар ясады безгә, кубызлар ясап бирде. Хәзер инде менә сез бергә шулай җырлап, матур иттереп, ничә ел гомер итәсез? 50 булды. 50? Июньнең менә 10-нда безнең никахыбызга 50 ел булды. Субханалла, машалла. ЗАГСка язылышуыбызга инде октябрьдә 50 ел була. Гөлбакча урамында яшисез һәм үзегезнең дә йортыгыз чын гөлбакча. Чәчәкләрне, гөлләрне Рәмзия апа сез үстерәсез инде, әйеме? Күренеп тора, менә шулкадәр яратып, күңел биреп эшләгәнегез. Мин генә түгел. Минем бабай ул многолеткаларны, розаларны, ниләрне ул карый, мин однолеткалар. Шул питониялар, ниләр. Ай. Икебез дә инде. Икегез дә бакчачы, икегез дә гармунчы. Шулкадәр пар килгәнсез. Сокланып туйып булмый. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, минем янәшемдә Зайтун Мулаянов. Зайтун абый, ничек хәлләрегез? Хәлләребез яхшы, шул хәтле шатланып интервью бирергә бирергә әзербез. Менә мин сезне инде күптән беләм бит инде, Зайтун абый. Менә күпне үземне хәтерлим бит инде. Менә монда Баулыга күпме? Мин үзем бит Әлмәттән бит инде. Күрше районнан бик часто дип инде әйтеп була инде. Менә йөрдек без Баулыга, конкурсларга, мәктәпләрдә концерт бирергә. Мин сине гел беләм, менә син шул мәдәният йортында баянчы булып эшләдең инде. Әйе. Менә хәр ничә еллар инде уже син монда эшлисең? Әйе, әле дә мин баянчы булып эшлим клубта. Мин хәзер 30 елдан артыграк вакыт узган. Сизелмичә үтеп киткән. Менә шунда эшли.
гармонга, баянга мен бәләкейден укып ашык. Бәләкей вакыттан инде Габдулла Рахимкуловның җырларын тыңлыйдым. Җырын тыңлау түгел, аның Италияда аккомпаниатор уйнаганын тыңлап үстем мен элек Үзил дигән радиосы бар бәлки хәтерләсәгез. Шунда мен үздереп уйнаганнарын тыңлыйдым. Менә шуннан сеңеп калган. И әти күреп калган минем ничек саташып, хыялланып йөргәнемне. И шуннан соң бер мәне миңа баян алып бирделәр. Бәләкәй чакта 3нче класс булганмындыр, 2нче классмындыр инде хәзер. И шул моментта мин 3 көн мәктәпкә барам шул баян белән уйнап. И шушыннан уйный менә армия сафларына килеп җитеп укып бетердем. Әз генә пауза була балды. Армиядан кайткачтым Баулыга. И тагын мәдәният культура йортына мине әкрен генә самодеятельностьләр тарттылар. Үзем сельхозтехникада эшләдем 9 ел. Менә шунда бар минем шушы периодта туктамады сәнгать юлы концертлар куеп йөрдек. Шуннан әкрен генә мен дом культурага эшкә урнаштырдылар. И шулай итеп гармонны тагын яңартырга туры килде. Баяннарны халкыбызның төрле уян коралларында фольклор ансамбльләр, вокаль ансамбльләр бөтенесе белән катнашырга туры килде. Күренекле артистлар белән очраша туры килде. Мин шунда тагындан кызыксынып киттем. Бу культураның нинди әһәмиятле, көчле, кешегә бик файда китерә торган культура икәнлеген. Хәзер Италиянга инде мин гармонистлар ансамбле бар безнең. Кызыксынып карадым. Мәтәм Италияны да алып карарга кирәк. Чөнки баянда уйныйм, менә үземнең аңламаган моментлар, музыка көйләре бар. Ничек җиткерәләр мине икән? Нинди инструментта уйныйлар микән? Мәтәм Салават Фаткиновның баянистлары, Альфред, менә тагын шундый күренекле баянчылар. Менә сез беренче белән. Шул хәтле кешеләр итеп уйныйсыз. Менә Италияны алдым, анда совсем икенче төрле мышление кирәк икән. Анда икенче төрле баш миен эшләтергә кирәк. Бармаклар икенче төрле җырларга кирәк. Менә шунда гына мин аңладым Италияның нинди нечкә музыка коралы икәнлеген. Бу татарыбызның нечкә күңелләрен тынычландыра, барып җитә. Менә шуннан соң мин репетициялар башладым, уйный башладым. Миңа шул хәтле бүгенге көндә дә ошый. Италияның уйнап бетерерлек түгел аның мөмкинчелекләре. Зайтун абый, мин беләүемчә, сезнең музыкаль образование юк. Юк, музыкальное образование юк. Мин Леногорский педучилищедан бетердем. Графическое отделение, үзем по специальности художник-оформитель. Наша кызыксыну бәлки кичкенәдән менә сөтмеши коннан килгән шушы туйга мине ычкындырмады, җибәрмәде. И ул художник эше бит ул тоже бәйләнгән ул культура дин ул барыбер. Менә бүгенге көндә дә шатланып туя алмыйм, чөнки художник эше краскалары белән эшлибез. Менә 7 төрле краска, палитра художника дип атый мине кайбер вакытларда. Менә палитра художника, менә җырларда, бөтен ансамбльләр көйләрдә палитра художника дип атый мин аны. Чөнки шушы палитра художниканы аңлагач, менә картиналар язып төрле төсләр язабыз бит инде аны. Ул уйнау дип атый мин аны һәр вакытта. И миңа ярдәм итә. Шушы төсләр күңелемдә уйнарга, яңалыклар истәргә бер вакытта да туктатмый, менә миңа ярдәм итеп тора шу профессия. Һәр барчаңызга матур көн теләп, сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.